Кайбер сахабаларның Хәбәшистан җирләренә китүе турында сөйләвемне дәвам итәм. Bir gün Сәгыд бине Әбу Ваккас радияллаху анха bir кәфирнең башын дөя сөяге белән сугып ярды. Аннан соң мөшрикләр Әбу Талиб янына килеп, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлламнан һәм аның сахабаларыннан шикаят иттеләр. Мөхәммәднең иптәшләре күбәйде, безгә кул суза башладылар. Инде вакыт җитте, без дә аларга кул сузсак кирәк. Арада кан түгелер. Бәни Хашим белән Курайш арасында дошманлык пайда булыр. Бу эшләр барчасы Мөхәммәдтәндер. Я Әбу Талиб, бу гауга басылсын дисәң, Мөхәммәдне безгә бир. Аны үтерербез. Ни кадәр мал теләсәң, шул кадәр бирербез диделәр. Әбу Талиб әйтте: "Эй каумым, сез беләсез ки, Мөхәммәд минем кардәшемнең улы. Анасы аны минем янымда тудырды. Ул миңа үз улым кебектер. Дөнья малына кызыгып, үзенең баласын үтерергә разый булган кеше бармы? Әйтеп карагыз. Барыгыз, китегез. Мөхәммәдкә кагыласы булмагыз. Белегез ки, мин исән чакта һәм Бәни Хашимнан bir кеше булса да исән вакытта Мөхәммәдкә кул суза алмассыз" диде. Булар Әбу Талибтан бу сүзне ишеткәч, нәүмиз булып киттеләр. Иртәгесен янә мәчеткә җыелдылар. Бер төрле киңәш иттеләр ки, Мөгайрә углы Вәлиднең бер углы бар иде. Гамир диләр иде. Мөгайрә үзе бик фитнә кубаручы кеше иде. Гамир исә намуслы булып кешегә катышмас иде. Әмма Мөгавиясе һәм анасы Хинд кешегә яла ягучы, кеше өстенә гаип атучылардан иде. Бу Гамирне Әбу Талиб бик ярата, үз улы кебек якын күрә иде. Кай чагында бу Гамир Әбу Талиб янында 10, 20 яки 30 көн торыр иде. Шул вакыт Вәлид әйтте: "Килегез, бер сүздә булыйк. Мин үземнең улым Гамирнең Әбу Талибка бирим. Аның белән бергә бер таныклык та язармын. Мөхәммәд урнына Гамир Әбу Талибныкы булсын. Әбу Талиб Мөхәммәдне безгә бирсен. Аны үтерербез дә, дият тә түләрбез. Шул рәвешле Мөхәммәдтән котылган булырбыз" диде. Мөшриклар бу сүзне хуп күрделәр. Бу тәкъдим белән Әбу Талиб янына килделәр. Вәлид: "Я Әбу Талиб, Хашим ырыу белән безнең арада зур фитнә башланды. Без бу фитнәнең тагында артуыннан куркабыз. Минем улым Гамирне беләсең, ул һәр яктан да Мөхәммәдегездән артыктыр. Сүзгә дисәң, күркәмлектән дисәң, акылдан дисәң, әдәптә дисәң, юмартлыкта дисәң, төзеклектә һәм дәрәҗәдә дисәң, кыскасы, бөтен яктан да Мөхәммәдтән яхшырактыр. Ул гына да түгел, син аны үз улың кебек яратасың. Гамирне сиңа бирәм. Шушы кешеләр алдында таныклык итәм. Син исә безгә Мөхәммәдне бир. Без аны үтерик тә, фитнә басылсын. Арабызда дошманлык булмасын. Диятне дә теләгәнең кадәрле түләрбез" дип әйтте. Бу сүзләрне тыңлап торган Әбу Талиб көлеп җибәрде һәм әйтте: "Я Вәлид, син үзең карап торганда акыллы кеше кебек. Әмма балалар чаклыда акылың юк икән. Жүләр икәнсең. Югыйсә, жүләр булмаган кеше бу сүзне әйтерме? Бер кешенең баласы икенче бер кешегә бала була алырмы? Булса да үз угылы кебек мәхәббәтле булырмы? Барыгыз, китегез. Бу фикер түгелдер" диде. Мөшрикләр янә нәүмиз булып киттеләр. Бер вакыт мөшрикләр мөселманнарны шул кадәр рәнҗеттеләр, газап чиктерделәр, йөзләренә төкерделәр. Әмма Әбу Бәкер, Госман, Гомәр, Гамис, Тәлха, Зәбир, Сәгыд бине Әбу Ваккаска тия алмадылар. Чөнки алар дәрәҗәле кешеләр иде.